Муртаза Губайдулла улы, кадерле достар, кунактар. Бүгін біз бұл матур залда тантаналы һәм истәлекле вакыйга уңаеннан Башкортстан Республикасының халык ядросы Зәйнәп Биишеваны хәтерләү кисәһенә йыелдык. Бұл исем республикабызда һәрбер кешегә билдәле. Башкорт халкының данлыклы кызы, талантлы ядросы Зәйнәп Биишеваның исеме милли мәдәниятебезнең символына әверелде. Быел 2 гыйнварда Зәйнәп Абдулла кызы Биишеваның тууына 100 ел тулды. Зәйнәп Биишева 1967 елда Башкортстан Республикасының Салават Юлаев исемендәге дәүләт премиясына лайык булды. Такие таланты, как Зәйнәп Биишева, составляют гордость народа. Ее духовная основа и велик тот народ, который чтит свою культуру, свою историю. Слово имеет президент Республики Башкортостан Муртаза Губайдуллович Рахимов. Сәхнәбе түренә рәхим итегез. Кадрлы ватандаштар, дорогие соотечественники, сегодня мы с вами отмечаем замечательную дату в истории культуры нашей многонациональной республики, столетие народной писательницы Башкортостана, лауреаты премии имени Салавата Юлаева Зайнаб Абдулловны Биишевой. Эта девушка имеет как замечательный мастер слова, она проявила свой многогранный талант почти во всех жанрах литературы, стала признанным прозаиком, поэтом, драматургом. Ее творчество сказало благотворное влияние на все дальнейшее развитие башкирской литературы. Зайнаб Биишева выпало родиться, жить и трудиться в сложную эпоху. Прежде чем стать принятым писателем, ей суждено было преодолеть немало тягот и лишений. Но это лишь закалило ее характер, воспитало в ней мужество, упорство и другие высокие человеческие качества. И тяжелые, и радостные времена она прошла вместе со своим народом. Этот богатый жизненный опыт Зайнаб Абдулловна платила многожанровых художественных произведений. Печататься она начала через год после окончания Башкирского педагогического техникума в Оренбурге в 1930 году. Уже первая ее книга «Партизан Малай. Мальчик-партизан», опубликованная в далеком 1942 году, известила общественность о появлении в башкирской литературе нового талантливого писателя. Сначала она писала для детей, привыкла то, что автор умеет говорить на их языке, хорошо понимает детскую душу. Поэтому юные читатели всегда любят ее. Увидевший свет в 1944 году букварь в стихах «Живые буквы» до сих пор являются увлекательным, познавательным учебным пособием. В 60-е, 70-е годы книги Биишевой были практически в каждой башкирской семье. В них она поднимает философские проблемы взаимоотношений людей, личности и общества, вопросы о смысле человеческого бытия. Зайнаб Абдулловна создала неповторимые колоритные образы женщин-башкирок. Драматические произведения, в которых использованы мотивы башкирского фольклора, неоднократно ставилось на сценах театров республики и далеко за ее пределами. Широкий отклик получила поэма «Последний монолог Салавата», значительное достижение в художественном воплощении нашего национального героя. Немало ее стихов стало популярными песнями. Продолжая свое восхождение, Зайнаб Биишева создает монументальные произведения эпического жанра «Трилогия к свету». Этот роман стал вершиной ее творчества. Видный московский исследователь национальных литератур, оценивая творчество писательницы, в свое время сказал: «Поверьте мне, прочитав «Униженное», я получил большое представление о жизни, бытии, народном творчестве башкир дореволюционное временно, чем от чтения множества этнографических и исторических работ». В течение многих десятилетий трилогия стала настольной книгой поклонников литературы всех возрастов.
В 1968 году за эту трилогию Зайнаб Биишева была присуждена государственной премией имени Салавата Юлаева. Огромный ее вклад в развитие башкирской литературы отмечен 3 орденами «Знак почета». В 1990 году она была удостоена звания «Народный писатель Башкортостана». Творчество Зайнаб Абдулловны особенно ценно и значимо, потому что в ее поэзии, прозе, драматургии отражены и художественные воспроизведены реальная жизнь и повседневные заботы, мысли и чаяния, беды и радости современников. Она рассказала об историческом пути народа Башкортостана в широкой панораме развития страны. Она стала первой башкирской поэтессой, издавшей сборник стихов. Но Зайнаб Абдулловна лишь первая женщина-драматург башкирской литературы. Она остается первой единственной писательницей, написавшей трилогию на башкирском языке. Перу Зайнаб Биишевой принадлежит более 60 книг. Они переведены на многие языки народов России и мира. Ей было органично присущи такие качества, как интернационализм, стремление к взаимному обогащению культур. Особенно много она сделала для популяризации выдающихся произведений классиков русской литературы. Биишевой были переведены на башкирский язык произведения Аксакова, Гоголя, Тургенева, Толстого, Чехова, Горького и других. Многие она сделала как активный общественный деятель, член правления Союза писателей Башкортостана, делегат съезда писателей России и Советского Союза. Произведения народной писательницы пережили свой век и перешагнули новые тысячелетия. Уверен, они и в дальнейшем сохранят свою огромную воспитательную силу, богатую эстетическую и духовную ценность, останутся неотъемлемой частью духовного богатства башкирского народа и всей культуры многонациональной России. Именно поэтому еще в январе прошлого года был подписан наш указ о подготовке к столетию со дня рождения народного писателя Республики Башкортостан Зайнаб Биишевой. В ходе ее реализации проведена большая работа, обновлены музеи, благоустроены памятные места, связанные с именем народного писателя Башкортостана. В образовательных учреждениях, домах культуры, библиотеках стали традиционными конкурсы, тематические уроки, литературные и музыкальные вечера. На страницах республиканских, районных и городских газет печатаются материалы, посвященные жизни и творчеству писателя. К сегодняшнему празднику завершено издание пятитомника Зайнаб Биишевой. Вышла в свет книга воспоминаний коллег-писателей, ее родных и близких. В Нефтекамске, Бирске, Кугарсинском районе состоялись научно-практические конференции, посвященные столетию со дня рождения народного писателя Башкортостана. Торжественное мероприятие проходит по всей республике. Подготовка к празднованию юбилея, несомненно, дала мощный импульс для благоустройства населенных пунктов малой родины писательницы. Завершен капитальный ремонт общеобразовательной школы имени Биишевой, детской школы искусства в селе Мраково. Здесь же ведется реконструкция детского сада «Радуга». В доме-музея Зайнаб Биишевой в деревне Туембетово открыт пристрой с клубом и спортивным залом. Самые протяженные, красивые улицы села Мраково носят ее имя. Ежегодно вручается премия за большой вклад в увековечивание имени Зайнаб Биишевой, учрежденной администрацией Кугарсинского района в 1998 году. И сегодня жители района достойно встречают юбилей своего великого земляка. Дух трудолюбия, упорства и решительности в достижении цели позволяет им добиваться успехов в самых различных отраслях народного хозяйства. Они с оптимизмом смотрят в будущее. Такой была и наша Зайнаб Абдулловна. Дорогие друзья, никакая цивилизация невозможна без осмысления опыта предыдущих поколений, воспитания на этой основе, уважения к традиции народа, верности Родине, отчему краю. И широкие празднования юбилея Зайнаб Биишевой – это не только проявление глубокой народной любви к ней, но и важный вклад в укрепление духовной культуры республики.
Глубоко символично, что юбилей Зайнаб Биишевой по времени совпал с торжествами 450-летия добровольного вхождения Башкирии в состав России. В дни праздника к нам прибыли все руководства страны, главы российских регионов. Гости дали самую высокую оценку впечатляющим достижениям Башкортостана. Во всех сферах нашей жизни достигнуты весомые результаты. На основе динамичного роста экономики повышается и благосостояние людей, строится много жилья, социальных объектов. По большинству хозяйственных и социальных показателей Башкортостан в числе лучших регионов нашей страны. Юбилей стал своеобразным отчетом республики и в духовно-культурной сфере. Это поступательное развитие науки, образования, литературы и искусства. И всегда при рассказе о наших успехах ярко звучало имя Зайнаб Биишевой. Уважаемые участники собрания, народ не только товарищ истории, но и самый справедливый судья. Только он дает окончательную оценку масштаба той или иной личности. И сегодня мы уверенно можем сказать, что Зайнаб Биишева обрела подлинное бессмертие. Ее талантливые произведения и сегодня побуждают людей думать и сопереживать, любить родной край, язык и культуру своего народа, жить в дружбе и согласии. В этом величие Зайнаб Абдулловны Биишевой, истинная народная писателя Башкортостана. Благодарю за внимание. Ихтибарадысым дур рахмат. Жизнь Зайнаб Биишевой на протяжении многих лет была тесно связана с деятельностью Союза писателей Республики Башкортостан. Слово предоставляется председателю Союза писателей Республики Башкортостан, народному поэту Башкортостана Равилю Тухбатовичу Бикбаеву. Рахмет. Хурматлы президент, хурматлы туғандар. Зайнаб Биишеваның тұрмышы һәм ижады турасында уйланғанда, оның өзі язып қалдырған тетрәндіргіс бір вақиға еш қына менің көз алдыма келіп баса. Һәр үйге күпме қайғы хәсрәттәр алып келген ауыр һуғыш йылдары. Зайнаб апай өзі һымақтағыла бір қатын менән Өфөлә уртақ фатирда торалар. Икеһенең дә ирләре һуғышта. Өй эчендә берһенән берһе бәләкәй 6 малай. Эшкә йөгер, ошо сабыйҙарга ҡарап өлгөр. Етмәһә, Өфөгә ҡара һыуыҡтар ябырылды. Бына тағы ҡыш етә, өйҙө йылытырлыҡ бер утын юҡ. Фронтовик ҡатындары яй көнө нисек тә ваҡыт табып, Өфө янындағы Миловка урманында хәлдән тайғансы эшләп, байтаҡ утын да әҙерләп ҡуйғайнылар. Ләкин уны нисек ташып алырға? Өйдә бөтөнләй торор әмәл ҡалманы. Балаларҙың дер-дер ҡалтыранғанын күреп үҙәктәр өҙөлә. Тырыша торғас, Зайнаб Биишева хәрби комиссариат аша ат юллап алды. Аллаға шөкөр, яй әҙерләгән утындар имен торған. Уларҙың барыһын ташып алыр өсөн әле ҡат-ҡат килмәй булмаҫ. Ҡайтырға һуңға ҡалмаҫ өсөн апаһы менән тиҙерәк тейәнә һалдылар. Хәйерле сәғәттә тип ҡуҙғалып та киттеләр. Бына-бына ҡайтып етерҙәр ҙә, өйҙө йылытып, балаларҙы ҡыуандырырҙар, үҙҙәре лә бер кинәнеп, ял итеп алырҙар. Ошондай дәрт менән йөк янынан атлаған ҡатындарҙың күтәренке күңелдәре күп тә үтмәй, һүрелә бара. Еккән аттары бик йонсоу булып сыға. Сананы тарта алмай башлай. Еңелерәк булһын тип, утындың аҙрағын бушатып китәләр. Инде ҡуҙғалып барала ат тағы туҡтай. Тағы бір өлөшөн бушаталар. Юлда ҡәҙерле утындар ятып ҡала. Күңелдә өмөт ҡылдары берәм-берәм өҙөлә. Шулай итеп, Миловка янында тейәлгән йөктән Өфө тауына килеп еткәндә бер генә утын да ҡалмай. Бисара ат үҙе саҡ-саҡ атлап килә. Ҡалаға һис кенә лә күтәрелерлек түгел. Ярай әле янда һалдаттар сафы үтеп бара. Улар күмәкләшеп атты санаһы менән бергә тау башындағы Өфөгә елтерәтеп мендереп ҡуялар. Зәйнәб апайҙар бисара атты алған ерҙәренә тапшырып, ниндәй ҙур бәләнән ҡотолоп ҡалалар. Шул саҡ малҡай йығылып үлһә, ҡатындар уның хаҡын нисек түләрҙәр инелә, сабыйҙарҙың әсәләрен һуғыш ваҡытының ниндәй ҡаты хөкөмдәренә тарттырҙар ине.
Өйдеріне қатындар буш қул, емірік көңел менен қайтып кірелер. Исмаһам мейісті бір тұлтырып яғырлық қына ұтын бұлғасы. Әсәлерін күтіп зарыққан 6 малай, хұғық үйді темір койкыла бір-біріне қиынышып, юқлап кеткендер. Бұлар барғыла ватандаштарыбыздың көңілдеріне шул ауыр замандарда оңалмас яра болып ұйылып қалған ортақ кесіріштер. Балалар не хәлдә икән дип, янып өтәләнеп үйгә кайтып ингән Зәйнәп апайлар арасында мин үземнең әсәемне дә күргән хымак булам. Тимер караватта калтыранып яткан малайлар белән мин дә бергә өшегән хымакмын. Хугыш елдарында минең тистерем бозлы тәдрәләрдә тыны менән иретергә тырышып, дөньяга шул кискәй уем күз аша карай торгайны. Халкыбызның фидакар еңеүе ошо сабыйлар өчен изге дөньябызны коткарып калды. Алдыбызда яңы уфуктар асты. Күпме кыйынлыктарды еңеп, авыр замандарда үз улын шәхестәр итеп үстергән, хугыштан яраланып кайткан ирен тәрбияләгән башкорт хатыны Зәйнәп Биишева ысын иҗат батырлыгы күрһәтеп, милләтебезнең зиһененә яңы нур яктылык өстәне. Әллә кайдагы кышкы урманга хәлһез ат менән барып, Туң өйдәге сабыйларды йылытыр өчен исмаһам бер ягырлык утын алып кайта алмаенса, күпме нужалар сиккән Зәйнәп Биишева үзенең шанлы иҗат юлында милләтебез өчен изге йөк тартып атланы. Гомер елдарының ялкынын, зирак зиһененең нурын күпме әсәрләренә бирде. Улар затлы ылаулар булып, халкыбызның рухи иремәленә, башкорт әдәбиятына күпме яңы хазиналар өстәне. Әдибә гомере буе тус иҗат йөге менән атланы. Хезмәт юлы, язылган әсәрләре, басылган китаптары менән халык язмышына юйылмаслык булып тамгаланып барды. Бұл юлда язгычыга йөген еңләйтерлек ат та, арба санала юк, ярдәмчыларың да юк. Юлдаштарың бар һымак, ләкин һәр кем иҗат дөньяһында үзенең алга илтер берләм юлын эзләй. Һиңәлә олы юлга әйләнәсә кискәй хукмагыңды бары тик үзеңә табырга, шырлыктар, тау-таштар, дарьялар, өйермәләр аша бары үзеңә генә ярырга кирәк. Үзелә ядып торган күңел кылдарын иңрәтеп туган моңдар, кирпектәрне көйдерер, күз алмаларын иретер дәрәҗәләргә җитеп балкыган мөхәббәтле караштар, мәңгегә хәтердән юйылмас буяулар, йөҙәр, меңәр милләттәштәрҙең шатлану канатланыуҙарын, йәберләнеүҙәрен, кәмһетелеүҙәрен, ғорурлыҡтарын һәм бөйөклөктәрен, яҡтыға, уянуға, ярһып ынтылыштарын, өмөт ышаныстарын үҙҙәренә туплаған тетрәндергес яҙмыштар, ил, халыҡ тип янусы шәхестәр. Зәйнәп Биишева тигән оло ижади донъя бына ошондай аҫыл сифаттарҙан тупланды. Йылдарға йылдар үрелде, йөк хәлмәкләнгәндән хәлмәкләнде, артылыштан артылышҡа аҙымдар баҙыҡланды, ҡараш нығыраҡ үткерләнде, башта баҙлап ҡына тоҡанған илһам сатҡылары баҙрап янған йондоҙҙарҙы тоҡандырҙы. Шәхестең маҡсатҡа тоғролоғо һәм яуаплылығы, йәшәйешен әҙәбиәткә фиҙа ҡылыуы, хәҡиҡәт юлынан һис ҡасанда тайпылмауы, әйтер һүҙен тура ҡарап әйтеүе Зәйнәп Биишеваны ил инәһе юғарылығына күтәрҙе. Башҡортостандан алыҫ тарафтарҙа ла әҫәрҙәре ҙур абруй яуланы. Зәйнәп Абдулла ҡыҙы оҙон ғүмер йәшәне һәм бай әҙәби мираҫ ҡалдырҙы. Уның ижади хеҙмәттәре башҡорт әҙәбиәтенә индергән өлөшө тураһында һөйләгәндә беренсе тигән һүҙҙе бик хаҡлы рәүештә йыш ҡына әйтәбеҙ. Ошоға бәйле мин беренсе булып туйға барыуы, байрамға килеүе генә еңел ул тигәйнем. Ә хеҙмәттә, бигерәк тә ижад эшендә башлап юл ярыу өсөн күпме көс һәм ҡыйыулыҡ кәрәк. Зәйнәп Биишева башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарынан беренсе булып шиғыр китаптарын донъяға сығарған, беренсе булып сәхнә әҫәрҙәре яҙған һәм театрҙарҙы шаулатҡан, халҡыбыҙҙың тормошон киң ҡолас менән сағылдырған, бай йөкмәткеле романдарҙан торған беренсе башҡорт трилогияһын ижад иткән ҙур һүҙ оҫтаһы. Халыҡсанлыҡ Зәйнәп Биишева ижадының иң төп сифаттарынан. Төрлө жанрҙарҙа ул милләтебеҙҙең ерҙә үҙ-үҙен раҫлауы өсөн
қатмарлы көрәшін сағу талант менен күрһәтү ұсталығына иреште. Ләкин бұндай күренешләрнең әһмияте үзебезнең милли булмышыбыз бары башкорт ирлеге менән генә сикләнеп кала алмай. Бөек шәхестәр үз милләтенең өмет ышанычларынан, шатлык хызлануларынан яралып туа һәм туган халкының акылын, рухи куәтен башка халыкларга yetkirlik итеп балкыта. Мисалдарга әле бәйнә тукталу мөмкинлеге юк. Башкортстанның ике бөек катын кызын гына улы хөрмәт белән тагыла атар инем. Яһәннәм газаптары аша үтеп тә туган халкына тугры рухын хындырмайынса хаклап кала алган Һәдия Дәүләтшина һаулыгы какшаган көйе, аслы туклы көйе ыргыз рабанын иҗат итте. Һәм башка милләтләрнең күренекле һүз осталары тарафынан нәкъ башкорт әдибәһе шәрыктың беренче иң талантлы романисткаһы дип баһаланды. Әһүң 3 роман тудырган, монументаль трилогияның авторы булган Зәйнәп Биишева һәм катын-кыз язучысы тагыла башка ниндәй төрки яки мусулман халкында бар? Гомумән, безнең тирәдәге шәрык дөньясында бармы? Үзбәктә яки Казакта бармы? Азербайҗанда яки Татарда бармы? Берәм санап тормайым. Зәйнәп Биишева шәрыкта беренче генә түгел, минең белүемчә, шундай трилогия язылган әле лә бердән-бер романистка булып кала. Мин буны башкалар алдында кәпәренеп, күкрәк хугырсын һөйләмәйем. Тагыла кабатлап әйтәм. Үзебездә ниндәй шәхестәр булганлыгын һәм барлыгын кадерләй беләбезме? Уларның һәм үзебезнең бәсте төшермәскә, дөньяны бөектәребез яулаган бөеклекләрдән байкарга, шуннан да югарыракка ынтылырга, вакланмаска, таркалмаска тиешбез. Ардаклы шәхестәргә улар тире сакта тиешле хөрмәт күрһәтеп өлгермәү, уларны аңлап, баһалап yetkirмәү азак зур үкенечкә әйләнә. Зәйнәп Биишеваның язмышында бундай көйүнечле хәлләр бик үк булманы һымак. Әдибәнең язган һүзе халкына барып җитә торды. Китаптары Өфөләлә, Мәскәүдә лә күп тапкырлар зур тираждар белән басылып, бөтә союзга таралды, югары баһаланды. Замандаштары Хүз ustaһын тире классик дәрәҗәсенә күтәреп, күпме тапкырлар алкышланы. Әдәби хезмәттәре Салават Юлаев исемендәге дәүләт премиясына лаек булды. 20-нче буаттың уртаһынан алып азагына тиклем Зәйнәп Биишеваның күп тармаклы тынгысыз иҗади эшмәкәрлеге милли прозабыз үсешендә тотыш дәврде билдәләнә. Ләкин шатлыктар урап үтмәһәлә, бәхеттәр ят итмәһәлә, иҗатчыларга кинәнестәр кисереп кенә яшәргә язмаган. Биишева һәм Мактура һүзле, үзенә һәм башкаларга ла талапсан кешегә бигрәк тә. Уның драма әсәрләре аяныслы хәлләргә тарыны. Бұл хакта әдибәнең рәнҗеп һөйләгәннәре хәтердә. Зәйнәп Абдулла кызы һәр сак дөресен ярып әйтер булды. Ярамһаклана белмәне. Хулук табигаты менән кырысрак ине. Ләкин каләмдәшләренең бигрәк тә яшьләрнең уңышларына ихлас куанды. Туган телебезнең, әдәбиятыбызның, милли рухыбызның киләсәге турасында йөрәге хызланып, хәстәрләп яшәне. Тормышта ул үзенә юлды ни бары таланты, тугрылыгы, принципиальлеге һәм егәрлеге менән ярды. Совет дәврендә мәшһүр башкорт әдибәһе Зәйнәп Биишевага 3 тапкыр почет билдәһе ордены бирелде. Шәхестең битен ни тиклем иркәләп йырту, кайһылай хәйләкәр олылап түбәнһетү. Ошындай талант ияһе әйтерһең дә югарырак дәрәҗәләргә, ордендарга лайык түгел ине. Советтар Союзындагы башка милли әдәбияттәрдә тәүге трилогияны тулдырусы, башка күпме жанрларда таудай хезмәттәр күрһәткән иҗатчы катын-кыз булһа, уны һич шикһез социалистик хезмәт герое дигән шул замандың иң югары исеме менән дөньяларны шаулатып зурлардар ине. Зәйнәп Биишевага карата улай эшләргә ярамай булып сыкты. Ошындай гаделһезлекләрне Зәйнәп апай бик авыр кисерде. Бөектәрнең үлеменнән һуң уларның үлемһезлеге башлана диләр. Бұл һүзләр бәлки юату өчен дә әйтеләлер, ләкин бұл хакыйкатьте
тормыш ниндәй ил азаматтарының, ил инәләренең язмышларында ысынлап та кат-кат раслап тора. Бөектәрне һуңгы юлга датканда бындай шәхестәр үзләренең ил халык алдындагы югары абруй дәрәҗәләрен тагыла ныграк раслап китәләр. 1996 елның август адагында Зәйнәп Биишеваны һуңгы мәлдә күреп озатып калырга теләүчеләр Өфөгә килеп җитә алган булһа, бәхилләшергә йыелган халыкты баш калабызның иң киң мәйдандары ла һыйдыра алмас ине. Ата-әсәһе тугандары өчен куаныч булып туһала, язмыш был кешене ал Зәйнәбем, гүл Зәйнәбем, рәхәт үтсен яйҙарың дип, аркаһынан һөйөп кенә үстермәне. Газиз әдибәһе Зәйнәп Биишеваны Башкортстан, ах Зәйнәбем, асыл Зәйнәбем, илде ниндәй йәмләнең дә арттырдың милләт гамын дип, üzülüp һөйөп, үзәккәе üzülüп узатты. Зәйнәп Биишева кебек шәхестәр халыкты куандырып кына калмай, уйландырала, ям менән бергә күңелдәргә яңы гам өстәй. Бұл яқты дөньяларда һуңгы юлды үткәндә лә улар милләттәшләрен һаман да бергә туплай, ватандашларын уртак уйлар, уртак хәстәр максаттар менән бер-беренә ныграк якынайта. Яңы Башкортстанда Зәйнәп Биишеваның иҗат дөньяһы тагыла балкыбрак асылды. Республикабыз җитәкчесе Муртаза Гобайдулла улы Рахимов Башкортстанның халык язучысы дигән яңы югары исемде расланы. Һәм был абруйлы дәрәҗә әлбиттә хаклы рәвештә иң элек Зәйнәп Биишевага бирелде. Туган авылы Туйымбәттә әдибәнең музее нурлы рухият үзәге булып дөньяны ямлап ултыра. Зәйнәп Биишева хакында үзе бер һәйкәлгә тиң альбом дөнья күрде. Әсәрләренең 5 томлыгы истәлектәр китабы сыкты. Республикабызның төрле тарафтарында, уның туган яктарында юбилей тантаналары, ысын халык байрамдары булып үтә. Бөектәрнең үлемһезлеге улар киткән сакта түгел, үзләре тере вакытта ук башлана. Әле һәйкәлдәре калкканга тиклем улар фидакар хезмәттәре, даһи иҗаттары белән үзләрен мәңгеләштерәләр. Таштарга язылганга тиклем изге исемдәре халык күңеленә уйыла, ил хәтеренә, ватандың изге рухи шәҗәрәһенә языла. Зәйнәп Биишева иң югары хөрмәтте, милләтебезнең мөхәббәтен яуланы. Үзенең тәүге 100 еллыгын Башкортстанның беренче халык язучысы ошо бийеклектә каршылай. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Әсеһен дә күрдем, сөсеһен дә, үкенешем ердә калмады. Тик шулай да дөнья, гүзәл дөнья, һине һөеп танһыкканманы. Дөрес, шәхесем өчен был дөньяга кымһылланып ябышып торманым. Азрак биреп, күбрәк алайым дип, татлы үздән тозак корманым. Яшәү, хезмәт, көрәш, үсеш бит ул. Унан башка тормыш юк миңа. Кул каушырып түрдә ултырырга, килмәнем бит дөнья мин һиңә. Слово предоставляется представителю Союза писателей Татарстана, депутату Государственного совета Республики Татарстан, народному поэту Республики Татарстан Роберту Мугалимовичу Миңнуллину. Рахмет. Hürmetli Murtaza Gobайдуллович, газиз якташлар, бүгінгі тантана, бүгінгі искә алу хәтер кичәсе тарихи вакыйга. Тарихта да сирәк була торган истәлекле вакыйга. Без бүген хатын кызны, ил кызын, милләт кызын олыларга җыендык. Башкортстан туфрагында туган бийик хатын кызларыбыз күп. Сырның халык артисткасы Зәйтүнә Бикбулатова, Советлар Союзы герой Мәгуба Сыртланова, мәшһүр рәссам Галия Имашева, дәүләт эшлеклесе Фатыйма Мустафина, башкорт әдәбияты классигы Һәдия Дәүләтшина,
бүйік жыршыбыз Фарида Кудашева. Бұлар әлі мен біліп тұрған, ишеткәннәр генә. Алар арасында әлбәттә инде тиңдәшсез талант иясе Зәйнәп апа Биишева да бар. Бәхетебезгә каршы хатын-кызлардан башка безнең бер эшебез дә бармый. Әдәбиятта да шулай. Әмма барыбер Зәйнәп апа кебекләр бармак белән генә санарлык. Андыйлар күп була да алмый. Нишләмәк кирәк? Кемгә күпме талант бирүне, кемне бүйек итүне Ходай үзе генә хәл итә. Мин башка әдәбиятларны да Раул Бикбай кебек максуд барлап чыктым. Зәйнәп Биишевага тиңнәшерлек хатын-кыз язучылар башка халыкларда бар микән? Дөресен әйтим, мин дә тапмадым андыйларны. Үз халкының язмышын киң кылачлы тарихи яссылыкта гүзәл образлар аша чагылдыра алган, халык язмышының киң катламнарын актарып чыгарган тарихи эпик романнар иҗат иткән хатын-кызлар күрше тирәдә дә, хәтта рус әдәбиятында да юк. Андыйлар булган очракта да Европа әдәбиятларында гына да бардыр. Әмма Европа ерак. Без аларны белмибез. Без Зәйнәп Биишеваны беләбез. Легендар шәхес, классик, шагыйрь, прозаик, драматург, тәрҗемәче. Шунысы игътибарга лаек. Үзе үк башкорт халкының реаль тормыштагы асыл бер кызы булу белән бергә ул әсәрләрендә дә әллә күпме гүзәл хатын-кызлар образлар тудырган әдибе. Сез аларны санап чыкмасам да яхшы беләсез. Үлемсез җимеш үзегенә дә алтын бәясенә торырлык түгелмени. Аның геройларын мен Шыңгыз Айтматовның Анам кыры повестендагы ана, Әмирхан Еникинең әйтелмәгән васиятендәге Агабей, Гомәр Башировның намусындагы Нәфисә, Мустай Кәрим, Наҗар Нәҗми һәм Расул Гамзатовның шигырь поэмаларындагы илаһи хатын-кыз образлары белән тиңләштерер идем. Аңа җиңел булмагандыр. Хатын-кызга хәтта өйдә дә, кухняда да җиңел түгел. Дөнья көтүдә, ир тәрбияләүдә, бала үстерүдә җиңел түгел. Шулар өстенә зур язучы булу, тау кадәрле әсәрләр иҗат итү, гомер буена казна эшендә эшләү, җәмәгать эшлеклесе булу, икеләтә, унлата авыр булгандыр. Моның өчен зур талант өстенә тәвәккәллек тә, кыюлык та, батырлык та кирәк. Зәйнәп апа Биишева нәкъ шундый батыр кеше иде. Ул чынлап та озын-озак гомер кичерде. Әдәби тормышының үзәгендә кайнады. Туры сүзле принципиаль булды. Беркемгә дә баш бирмәде. Искиткеч гүзәл әсәрләр иҗат итте. Шәхсән мин үзем дә шул әсәрләрне укып үскән малай. Хәтта үзе белән очрашканыбызда сөйләшеп, хәл-әхвәлләр сорашып торганыбыз да булды. Улуг язучыбызның 100 еллык бөек юбилей көннәрендә мин әлеге очрашуларыбызны сагынып та, горурлык хисләре белән дә искә алам. Һәм Худайга чиксез рәхмәтләр укыйм. Кадерле якташлар, бүген улуг бәйрәм. Зәйнәп Биишеваның гына бәйрәме түгел, әдәбият бәйрәме генә дә түгел. Бүген милләт бәйрәме, халык бәйрәме. Хатын-кызның кадерен белгән милләт кенә улы милләт булырга хаклы. Хатын-кызны улылаган халык кына озын гомерле була. Ә сез улылый беләсез. Башкорт халкының асыл кызы Зәйнәп апа Биишеваның якты истәлегенә багышланган бүгенге зур тантана шуның бер матур дәлиле. Рәхмәт сезгә. Шулай кирәк. Шулай булырга кирәк. Кемдән генә калмай һай был дөнья. Яхшы ямандыла ер ала. Таш каялар мәрмәр һарайдан да кайсак түбәләстәй ер кала. Гомер кыска улым, малдан кыума, ысыз уңыштарга һөенмә. Ахмак менән явыз батырам тип соқыр кадыр, ә һин көенмә. 1000 яшәрдәй булып тырышып эшлә. Bir gün turam tip kıl yaxşılık, il күңелендә калһын аманатың, таң сулпаны күк яктырып. Кылык итмә көсле иргәһенән бүрек алып биеп үтергә. Көссез каршыһында гайрәтләнеп,
Көслімін тип күсәк күтәрмә. Хәйлә, мәкір, ялған, ғайбәт, яла боҙыҡ күңелдәргә хас булыр. Ундайҙарҙан алыҫ булһаң ғына йөҙөң яҡты, эшең хаҡ булыр. Тура ҡарап, үтә күреп атла, ямандарға бирмә ҡулыңды, изге ниәт ерҙә ятып ҡалмай, яҡшы дауам итер юлыңды. Сегодня деревня Туимбет Орского уезда Оренбургской губернии, где родилась и провела свое детство Зайнаб Абдуловна Биишева, относится к Угарчинскому району Республики Башкортостан. Зайнаб Абдуловна всегда тепло отзывалась о дорогих ей родных местах. Слово представляется главе администрации муниципального района Кугарчинский район Республики Башкортостан Рамилю Гениатовичу Мазитову. Рахмитайл. Hürmetli Murtaza Губайдуллаұлы, hürmetli қонақтар, тантаналы қатнашушылар, уважаемые участники торжественного собрания, гости. В эти дни, когда башкирская земля широко отмечает столетие своей выдающейся дочери, народного писателя Зайнаб Абдуловны Биишевой, каждый из нас вновь и вновь возвращается к ее образу, чтобы еще раз осмыслить путь, пройденный ею, и ее роль в истории жизни башкирского народа и многонационального Башкортостана. Кугарчи в переводе на русский язык «голуби». Выпорхнула, улетела будущая писательница из родного гнезда, а вернулась уже не просто прежней голубкой, а настоящим гордым соколом. Стремление к знанию и красоте, неудержимое творчество и созидание не оставили Зайнаб Абдуловну в тихой заводе. Всю жизнь она не знала покоя. Она хотела знать больше о своем народе и творить, идти вперед. Так же, как и Зайнаб Апай Биишева, гордостью не только куарчинцев, но и всего многонационального нашего народа является первый всенародно избранный президент Республики Башкортостан Муртаза Губайдуллович Рахимов. В 1998 году в родной деревне Зайнаб Абдуловны Туимбетова был построен ее музей. Экспозиции музея постоянно пополняются и обновляются. Музей сегодня играет большую роль в духовном и нравственном воспитании подрастающего поколения. Одна из улиц села Мраково названа в ее честь. На пересечении улиц Зайнаб Биишевой и Шагита Худайбердина установлена юбилейная стелла. Одна из школ села Мраково, детская школа искусств и детский сад, носит ее имя. Также в целях увековечения имени народной писательницы Башкортостана в 1998 году распоряжением администрации района учреждена литературная премия. Я с малых лет читала все газеты и журналы, которые выписывал мой отец, писала на своих воспоминаниях, когда училась в Караван-Сарае. Смогла ознакомиться с произведениями русских классиков, трилогию Льва Толстого «Война и мир» прочитала с большим увлечением. Именно здесь появились мои первые рассказы и стихи. Ее произведения жизненно правдивые. В них история нашего края, они волнуют, радуют, доставляют думать о прошлом и сегодняшнем нашей страны, о ее добрых и мужественных людях. Каким должен быть настоящий человек? В чем его высшее предназначение? В чем смысл его жизни? Вот те вечные проблемы, которые волновали Зайнаб Апай Биишеву. Продолжают они волновать и нас. Вышедшая из глубинки Зайнаб Биишева всем своим творчеством служила народу и во все времена и при всех обстоятельствах оставалась человеком с большой буквой. Уважаемые товарищи, пусть сегодняшняя встреча оставит у каждого из нас теплые и светлые воспоминания о Зайнаб Апай Биишевой, о ее жизни и творчестве, наполнив наши сердца чувством гордости за славную дочь земли Куарчинской, первого народного писателя Башкортостана, лауреата государственной премии имени Салавата Юлаева. Уважаемый Муртаза Губайдуллович, позвольте мне от имени всех присутствующих выразить вам искренние слова благодарности и признательности за оказанное большое личное внимание к мероприятиям, посвященным столетнему юбилею Зайнаб Абдуловны Биишевой, за проводимую вами работу по сохранению и развитию духовности, культуры многонационального народа Башкортостана. Спасибо за внимание.
Рахмат һеҙгә. Яҡшымын тип күкрәк ҡағып сыҡма. Халыҡ үҙе күрер, баһалар. Тере саҡта күҙҙе буяусыға ҡаты була үлгәс язалар. Нәфрәтләнеп, исемеңде телгә алыуҙары бар бит бер заман. Тере саҡта булһа әле бер хәл, үлгәс хурлаһалар бик яман. Ниңә буш һүҙ? Бул һин ысын кеше, тура һүҙле, изге күңелле. Әйтсе, көмөш һыуҙың тамсыһы ла тынсыу күлдән артык түгелме? Зейнеп Абдуловна со своим супругом Газизом Аминевым воспитали 3 сыновей. Все они известные в России люди. На нашем вечере принимает участие старший сын Тельмен Газизович, который живет и работает в Москве. Он признанный ученый, академик, доктор химических наук, профессор. Слово вам, Тельмен Газизович. Пожалуйста, пройдите на сцену. Рахмет егет. Қабағы қадірлі достар, туғандар, яқташтар. Мен әсәйімдің Зайнап Бейішеваның көркем юбилейына, 100 жылығына ашқанып, Мәскәуден қайтып келдім. Мәскәуге әлі қасан оқарға кетіп, сонда Фәндер академиясында эшләп қалғам да, бір қасанда Башқұртстаннан бәйләрішімді үзмәнім. Әсәймінде еш қына қышланы, яйкіндарын мақсала, яки ижат йортында эшләп үткәрәйінік. Менен башқа әсәй тағын 2 ул үстерді. Олардың балалары, әсәйдің ияндары үші залда отыралар. Әсәйім бүта ғымырын ижадын Газиз халқына, Башқұртстанына арнаны. Яшәу бәхеті, илің халқың үшін хезмәт аша туған шатлықта деп ялынды. Яңы ғына оның бір түркім китаптары Зайнап Бейішева исеме берілген Башқұртстан китап нәшриятында сықтылар. Фұрсаттан файдаланып, мен қадірлі әсәйім Зайнап Бейішеваның ұлы ирадына ұшы зор ихтирам көрһәтелеуі, баһалануы, исеменең мәңгеләштереуі үшін ұлы рәхмәтімді білдірем президент Муртаза Губайдуллович Рахимовқа, премьер-министр Рафаэль Ибрагимович Байдавлетовқа, вице-премьер Ильдус Уайдулович Илишевқа, Дәүләт Құралтайына, Венер Вильмиянович Азнагуловқа, Уәрсін районның хакимиятына, Башқұртстан Язучылар союзы һәм башқаларға. Рахмет һеҙгә. Һеҙгә рәхмәт.